Бисмиллахир рахманир рахим. Игътибарыгызга бөек ислам тәгълиматына багышланган дини иҗтимагый тапшыруыбызның бүгенге чыгарылышын тәкъдим итәбез. Хөрмәтле тамашачылар, җир йөзендәге проблемаларның үзәгендә адәм баласы тора. Ул проблема хәл ителмичә, бернинди мәсьәлә чишелмәячәк. Адәм баласының ике кимчелекле ягы бар. Берсе оныту, икенчесе хаталану. Авызыннан энҗе мәрҗәннәр генә тамган сөйкемле пәйгамбәребез Адәм онытты, аның уллары да онытты, дип боерган. Оныту һәм хаталану никадәр зур кимчелек булса да, аларны төзәтү һәрвакыт мөмкин. Моның өчен чын күңелдән үкенеп ялвару җитә. Үз сүзлек белән кабатланып килгән бер хата яки җиңел генә онытылган ялгыш гамәлнең җәзасы күпчелек теге дөньяда бирелсә дә, кайчак бу дөньяда да хуҗасының башына төшәргә мөмкин. Аянычлы, шул ук вакытта бик гыйбрәтле хәлне бергәләп карыйк. Улым, син нишләп мине абыйларыңа кайтарып куярга булдың? Шулай яхшырак булыр, әни. Минем белән хәлең көннән-көн начарая. Өйләнмәгән кеше өендә ялгызыңа читен бит. Аннары абыем сине табибка да күрсәтер. Монда кайгырырлык бер нәрсә дә юк, әни. Үзеңә рәхәтрәк тә булыр әле. Анда бит абыем, аның хатыны бар. Сине карап тәрбияләп торыр. Начармыни бу? Пычрак оясы! Сине менә шулай утка ягырга кирәк! Юк, кирәкми. Килеп җиттек, әни. Э, кайда соң болар? Кайда соң сез? Әйдә әле, әнкәй. Миңа тотын әле. Әйдә, әйдә. Госман? Каян килеп чыкты болар? Ник каттың? Бар карап кил. Сәет, әни. Нәрсә булды? Көтмәгәндә киләсе иткәнсез. Әниемне китердем, абый. Моннан ары сез карарсыз. Ничек инде сез карарсыз? Авыру сызлаулары бермә-бер артты. Мин үзем генә аның белән маташа алмыйм. Табиб мазарга барып күрсәтерсез, белмим инде, теләсә нишләгез шунда. Соң, соң башта хәбәр итәләр аны, Сәет. Аяз көндә яшен суккандай. Алдан әйтсәм, кабул итәр идегезмени? Мине бер катлы дип белдегезмени? Былай да япь-яшь чагымда өстемә калдырып киттегез бит аны. Мин үземә тиешлесен эшләдем. Калганы сезнең эшегез, абый. Сәет. Юк инде, җитәр. Туктале, Сәет. Сәет. Соң. Сәет. Соң. Һы. Кара әле моңа. Нинди нәсел булдыгыз соң сез, һич аңламыйм. Рәхим ит, әни. Рәхмәт, улым. Кил әле, әйдә, кил. Рәхмәт. Бу рәхмәтсез улыңның кыланулары. Әкрен, улым. Әйдә, әйдә. Хуш килдең. Рәхмәт. Гафу ит инде, кызым. Сезгә мәшәкать булачак. Госман, кил әле мондарак. Моның белән нишлибез хәзер? Каян белим, Нәркис? Берәр ничек әмәлен табарбыз. Бер-ике көн түзеп тор. Әле җитмәсә зал түренә кертеп утырткан. Бик шәп. Кая урнаштырыйм соң? Урыннан кузгала алмый торган карчык. Гел шулай залда торырмыни? Борын төбендә. Патша кебек кунаклаган бит, ә? Кил әйдә, бу якка урнаштырыйк. Ярар. Түшәген дә монда җәербез. Зал түрендә җәелеп утырмасын әле. Ярар, Нәркис, ярар, тавышланма. Ах, сине карчык актыгы тәки үлмәдең инде! Җанымнан биздердең! Җитәр! Юк. Юк. Юк, ышанмыйм. Юк. Юк. Юк, юк, юк. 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 Бер кило он да бирсәңче, Хәсән Ярар, абый. кызым, хәзер. Ә, тагын ике зур шешә белизна. Ярый. Ни булды, Нәркиз? Моның кадәр белизна белән нишлисең? Сорама инде, Нурдидә апа. Кайнанам урын өстендә бәдрәфкә дә йөри алмый. Астын тазарта-тазарта җаным чыга инде. Ул өйдәге сасы исне белсәң, менә болар гына коткара ала. Аллаһ сабырлык бирсен, кызым. Хәсән, төшке ашыңны китердем менә. Рәхмәт, хатын. Мәлихә ханымның хәле шул хәтле авырмыни? Дөньядан биздем, валлаһи. Каян башыма килеп төшкәндер. Түзеп торасың инде, кызым. Кешенең капризлары яшенә карап инде. Ничек кенә булса да, ана кеше ул, хакын түләп бетермәслек. Минем әнием мени, Хәсән абый? Хакын нигә мин түлим әле? Ә, Нурдидә апа, бу атнада тастымал көне чираты миндә, онытма. Кара аны, көтәм. Алла бирсә килермен, кызым. Сау булып тор. Сау булыгыз. Сау бул, кызым. Кайнаналарны шул кадәр әшәке күрсәтәләр, Хәсән. Мамык җебе булып киштәдән төшсә дә, баш яргандай гаеплиләр. Кемнең кем икәнлеге кайчак теге дөньяда, ә кайвакыт бу дөньяда билгеле була. Чыннан да, кем нәрсә эшләсә, үз башына төшә. Әйе шул. Нәркиз. Госман улым. Ох, Нәрсә кирәк, әни? улым, шундый ашыйсы килә. Бер телем ипи бирче. Яра, яра. Нәркис кибеткә чыгып киткән иде, хәзер кайтыр. Улым, Тагын нәрсә кирәк? улым, авыртуларым шактый артты. Ни, табибка барасы иде бит. Әлегә кулдан килми. Табибка баруның ни кадәр кыйммәт икәнен беләсең бит син хәзер. Күз күрер әле, сабыр ит бераз. Акча сугып ятабыз янәсе. Аһа, Госман, кая җыенасың әле син? Чәйханәгә барып кайтам. Һа, менә сиңа мә. Улы тышта кәефен күтәреп йөрсен, ә мин монда анасының астын чистартыйм. Менә сиңа рәхәт тормыш. Нәркиз! Нәркиз! Караны, Госман, хастаханәгә яткызасыңмы? Картлар йортына илтеп ташлыйсыңмы? Теләсә нишлә. Бу карчыкның монда эзе дә булмасын. Ярар, Нәркис, ярар, берәр әмәлен табарбыз. Нәркиз! Тагын ни кирәк инде аңа? Карап кил әле, тамак ач бугай. Оф. Нәрсә кирәк инде тагын? Көне буе сине саклап ятыйммыни инде? Чакырган саен йөгереп килергә син мине хезмәтче дип белдеңме? Кызым, мин... Ни кирәк, әйт тизрәк. Тамагым ач, ашарга берәр нәрсә әзерлә әле. О, ә дигәндә ипи, җә дигәндә су. Кош сөте дә китеримме, кадерлем? Син үзеңне каршыдагы утарның хуҗабикәсе дип белдең бугай. Кырыңда хезмәтчең юк. Тамагың ачмы? Ал да тыгын. Сиңа бу да бик җиткән. Сиңа бер кисәк ипи түгел, бер тамчы су да артык әле! Ай, без дә сезне берәр вакыт кунакка чакыра алсак иде. Кая инде? Өй түгел, әйтерсең, сырхаухана. Кайнаның аркасындамы? Ул карчык бөтен гомеремне харап итә. Аның белән мәтәшеп бер җиргә бара алмыйм. И, ахири, шушылай карчык карап яшьлегеңне харап итәсеңмени? Төкер, синең әниң түгел бит, улы карасын, син рәхәтләнеп йөр. Анасы аунап ятсын шунда. Шайтанны ишек артына чыгарып ат дип котырта. Чыгарып ат! Шәп булыр. Госманың да бит, әйттең ни, әйтмәдең ни? Әйе, шундый. Бозауның да иң җебегәне. Ә, чак кына оныта яздым. Без атна азагында апамның дачасына барабыз. Буш тора икән, сез дә килегез. Ай, бик яхшы булыр иде. Минем дә әзрәк күңелем күтәрелер иде. Диңгез һавасын сулап рәхәтләнерсең. Өеңдәге сасыдан котылып торырсың. О, чәй дә китерделәр. Эшне чәйгә борма әле. Җиңелүдән туйган булсаң, турыдан әйт. Уенны Сиңа туктатыйк. бирешергә җыенган кеше юк әле монда. Нәркисләрне атна азагында безгә чакырды Морат. Бик яхшы. Бергә барып кайтырбыз. Шунда кирәңне бир, менә име Госман. Соң, белмим инде. Мин барырбыз дидем. Юк, булмый шул. Без килә алмыйбыз. Нигә әле ул? Өйдә әнием бар бит. Ничек ташлап китик Әниең аны? аркасында өйгә бикләнеп калдык инде. Ни эшлим соң, мин гаеплемени? Теләсәң үзебез белән аны да алып барыйк. Безгә барыбер килсә дә ярый. Ял итәргә барам мин анда, карчык карарга түгел. Сез барыгыз, Гөлшан. Безгә тышка чыгу да харам инде хәзер. Бигрәк җебегән булдың инде. Бер энекәшеңне тыңлата алмыйсың. Башыбызга шул карчыкны алдык та хәзер котыла алмыйбыз. Уф, туйдырдың инде җитәр, ә? Җир ярылса да без гаепле булабызмы хәзер? Госман, кайттыгызмы? Әй, әй, кайттык. Бар әле карап кил әле, ни сорыйм икән? Мин ятам. Ах, Госман, бигрәк ваемсыз да инде үзең. Госман, Нәркиз, ичмасам син кил. Уф, башыңа Нәркиз хәтле таш төшсен синең. Бу ни тагын? Нишләдең монда? Ялгыш кына кызым, даруымны алыйм дигәндә. Тилертәсең син мине. 100 тапкыр әйттем бит инде сак бул дип. Кара әле син моны. Фу, нәҗес чокыры кебек сасыткансың. Иртәгә кунаклар киләсен белә торып, юри эшлисең син моны. Мине ятка калдырырга телисең. Тышта салкын бит, кызым. Ачма инде шул тәрәзәне. Ачмый нишлим соң? Бу истән тагын ничек котыласың? Каһәр суккырын тәмәгәп кит, биздердең! Туйдым инде синнән, билләһи биздердең! Гафу ит инде, кызым, зинһар. Булды! Иртәнгә хәтлем. Юк, юк, бу ис беткәнче тәрәзә ачык торачак, аңладыңмы? Кызым, даруларым. Ташла шул даруларыңны! Ах, шәфкатьле Аллам, мине бу хәлдән коткар. Нәркиз, синекеләр минекедә караганда күпкә матуррак. Ай, кызлар, бу ни тагын? Син китердеңме ни? Шигәм дип әрәм иткәннәр бит моны. Әй, Яр инде шунда. Кайнанам чикте бит. Аның кулыннан яраклы нәрсә чыгамыни? Ярар инде алайса. Тикмәгә әйтмәгәннәр бит. Кайнана кайнасын казанда. Нәркиз, Мәлихә ханымны күреп чыгыйм әле, кайда ул? Коридордагы соңгы бүлмәдә. Җитеп торыр. Бөтен дөньям тастымал белән тулды. Берәр нәрсә капкалап алыйк әле. Әйдә, кил миңа булышырсың. Яшьлек инде. Исәнмесез, Мәлихә апа. Мин бу, Нурдидә. Кибетченең хатыны. Рәхим ит, Нурдидә. Рәхмәт, рәхмәт ансы. Обо, монда нәрсә булды соң, Мәлихә ханым? Бу тәрәзә нигә ачык? Туңмыйсыңмыни син? Туңуын туңам да, ләкин киленем начар ис килә дип яптырмый. Ай-ай. Алай ярамый бит. Бу салкында чирләвең бар. Юк, ярамый болай. Ай, бер дә хәлең ошамады әле миңа. Бер дә хәлең ошамады әле миңа, Мәлихә. Ничек ошарлык булсын инде, сеңелкәшем. Хастаханә дим, алып бармыйлар. Дару дим, бирмиләр. Бер телем ипигә калдырдылар. Госман да карамыймыни сине? Нишләсен инде ул? Килен муенына атланган да теләгән якка бара. Кайнана шундый, кайнана мондый. Бу хәлдә кая барыйм инде мин? Ә, кайгымны кемгә сөйлим? Картлыгымда яман утка тардым. Кайчакны түзмим. Аллаһым, җанымны ал Кит, сөйләмә инде, юк дим. барны. Монысына да шөкер кирәк. Яманнан да яманрак бар бит. Аллаһ бер кемне дә кеше кулына калдырмасын. Амин. Бигрәкләр дә тәмле булган. Рәхәтләнеп ашагыз. Синең сөлгеләрең күк яхшы булмаса да. Юк, сине мондый дип белми идем. Теге хатын ни хәлдә ята? Туктале, ни булды, Нурдидә апа? Ни булды ди тагын? Мәлихә апа бүлмәдә нинди хәлдә ята? Бичара караучысы булмагач харап булган. Бүлмәсенә керерлек түгел. Салкыннан дер-дер калтырап ята, ач, сусаган. Ни, син ялгыш күргәнсеңдер. Югыйсә мин һәр Ярар, көнне Мин дөрес аңламадым ди. Мәлихә ханым да алдыймыни? Коры ипине дә жәллисе икән мескеннән. Ни, онытып җибәргәнмендер. Бу сөлгеләрдән баш әйләнде бит инде. Мине яхшы гына тыңла. Аны яратып бетермәсәң дә, олы яшенә җиткән хатын, чирле, карауга мохтаҗ бит ул. Барыбызның да әнисе бар, үзебез дә ана кеше. Ләкин беребез дә болай кыланмыйбыз. Яхшы кеше авыр көндә сынала, кызым. Шуңа күрә син дә акылыңа кил һәм кеше бул, кеше. Бик дөрес әйтте бит бу Нурдидә. Мескен хатынкай. Рәхим итегез. Рәхмәт, хушыгыз. Әстәгъфирулла, тәүбә. Ни булды, хатын? Нәркис ачуымны кабарта. Мәлихә ханымга кылмаган этлеге калмаган. Күрсәң иде мескенне, чыпчык хәтле калган. Аллаһ кешеләргә золым кылмас. Кешеләр генә бер-беренә золым кылалар. Ничәчсәң, шуны урырсың. Мәлихә ханымны бу көнгә калыр дип кем уйлаган? Дөнья бит нишлисең? Адәм баласы кем булдым дип түгел, кем булармын дөрес. дип уйларга тиеш. Кеше кем булам дип уйласа, гел гадел булып яшәр иде бит. Сау булып торыгыз. Сау бул, ахири. Исән булыгыз тагын килегез. Ах, дымык кере. Хәзер кирәгеңне бирәм мин синең. Нәрсә җитми сиңа, ә? Ни кирәк тагын, әй? Күрсәтәм мин сиңа хәзер нәрсә булганын. Миннән зарланырга, мине кеше алдында хур итәргә ярамыйсыңмы син, ә? Алдап ятма монда, үтерәм мин сине хәзер. Бер кеше дә коткара алмас. Кирәкми. Ага, җибәрмисең димәк. Хәзер җибәрәм мин сине. Урамга чыгарып җибәрәм. Ах, тукта, кызым, кирәкми. Ташлыйм сине. Ах, алай итмә, Нәркиз. Ташлыйм. Чыгарып атам сине өйдән, атам. Ах, кызым. Бу өй сиңа харам. Харам. Кая өстерисең мине? Лыгырдама. Ах, Нәркиз, кирәкми. Тукта. Бу көнгә хәтле сиңа түзеп бик ялгышканмын. Алай итмә, Нәркиз. Ах. Ах. Алай итмә, Нәркиз. Кызым, Ашаган табакка төкерүнең җәзасын чиктерәм мин сиңа. Кызым, җибәр мине. Ташлама. Өемнең, гаиләмнең, мәхәлләнең тынычлыгын бетердең. Җанымнан биздердең, билләһи. Сиңа бу урында бик җиткән. Аллахым, юк, Нәркиз кызым. Зинһар, мине монда ташлап калдырма. Мәлихә. О. Әни! Әни! Әнием! Әнием! Нәрсә булды сиңа, газиз әнкәем минем? Әни! Нәркиз, нишләвең бу? Тотма мине, Госман! Җитәр инде, туйдым! Туктале, ычкындыңмы әллә син, Нәркиз? Әй, ычкындым шул, ычкындым! Ләкин акылдан яздырдыгыз мине! Бу карчык бүтән минем өемә кермәячәк, Ничек инде кермәячәк, Нәркиз? Урамга чыгарып атабызмыни аны? Теләсә нишлә. Чыгарып аттым бит инде. Бу карчыкның нәҗесе чире белән интегеп яшьлегем әрәм булды, аңладыңмы? Теләсә нишләсен шул урамда! Алай итмәгез, зинһар. Кирәкми. Соң, Нәркиз, туктале. Бөтен кеше безгә карый. Карасыннар, шуннан ни. Госман, әйбәтләп тыңла мине. Бу карчык өемә керәсе булса, валлаһи, булган нәрсәмне җыеп шундук китәм моннан, аңладыңмы? Соң, хәзер нишлим соң инде мин, Нәркиз? Өйгә кереп энеңгә шалтырат. Килеп анасын алып китсен. Ничек инде? Алай ярамый Ташла шул бит. ярамый дигән сүзләреңне, ташла. Моңа кадәр түзүем дә бик җиткән. Улы килеп алсын, теләсә нишләтсен. Кирәге юк бу карчыкның, кадалып китсен. Ник басып торасың анда? Кил монда, Госман. Балам, мине монда ташлап китмә, зинһар. Госман! Госман! Караны киләсеңме син, юкмы? Ай. Аллахым, боларның күңелләрен йомшарт, Раббым. Аяксыз, кулсыз калу бигрәкләр авыр икән. Коткар мине, Раббым. Кылганнары ахыр чиктә үз башына төште. Менә бит Мәлихә. Патша сарае кадәр утарның хуҗабикәсе идең бит син. Ай, юк. Юк. Болай булуын теләмәгән идем. Юк. Кызым. Ах, сине карчык актыгы. Тәки үлмәдең инде. Җанымнан биздердең бит мине. Җитәр. Минем сиңа нинди начарлыгым тиде соң, Мәлихә? Харап иттең яшьлегемне. Астыңны чистартып, өстеңне алыштырып, ашавыңны кайгыртып, бу утар миңа төрмә булды. Аңлыйсыңмы? Туйдым! Биргәнеңдә бер кисәк коры ипи бит, кызым. Сиңа бер кисәк ипи түгел, бер тамчы су да харам! Нишлисең син, Мәлихә? Юк! Моннан ары минем утарымда сиңа урын юк. Хәзер сине улың да коткара алмас. Тукта! Бердән бер лаеклы урынга урамга чыгарып атам Юк, сине. кирәкми! Юк! Акырма! Тавышланма! Тавышланма дим! Теләсә нишлә! Мин синең караучыңмы, киленеңме, әллә колыңмы? Теләсә нишлә! Киленеңме мин синең, әллә колыңмы? Кем мин сиңа, ә? Моннан ары сиңа түзәр хәлем юк. Аңладыңмы? Кая барыйм инде мин бу хәлемдә? Аллаһым, мине ярдәмеңнән ташлама. Ярдәм ит миңа. Моннан соң сине я урам, я кабер төзәтер. Беркем дә коткара алмас сине. Юкка акырып ятма монда. Коткарыгыз! Килегез! Коткарыгыз! Күршеләр, коткарыгыз Шәмсенур мине! апа, ни булды? Нишлисең син? Кызый, бу хәлдә кешене урамга чыгарып атарга ничек вөҗданың кушты синең? Кушты шул менә, кушты. Миңа калса, Коткарыгыз! Шәмсенур апа, кил әле мондарак, кил. Моның ише кешеләрне менә шулай утка ягарга кирәк. Мәлихә, синдә бер тамчы мәрхәмәт юкмы? Бүген эшләгәнең иртәгә үз башыңа төшмәс дип уйламыйсыңмы син? Лыгырдап торма монда. Караны, дөнья түгәрәк. Аллаһ бу эшне болай гына калдырмас, күрерсең. Аллаһым, нишләдем мин? Үз-үземне утка атканмын. Я Раббым, коткар мине бу газаплардан. Хөрмәтле тамашачылар, ата-ана хокукын санламаган, аларга каршы чыккан кеше ерткычтан да явызрак. Ата-ана адәм баласының иң беренче чиратта хөрмәт итәргә тиешле кешеләре. Аларга хөрмәт күрсәтүдә кимчелек күрсәткән кеше Аллаһка каршы килгән булыр. Аларны интектерүчеләр иртәме, соңмы төрле газапларга дучар булыр. Бүгенге программабыз шуның белән тәмам. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Хушыгыз, сәламәт булыгыз, кардәшләр.